Яңадан сезне ихлас килеш сәламләп, миннән сиңа сәлам тапшыруының чираттагы чыгышын ачып җибәрәм. Беренче сәламебез Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә оча. Бүген үзенең матур туган көнен Яңа Терешко авылында туып үскән милләттәшебез Ринат Әдгамович Батраев каршылый. Аны әлеге матур бәйрәме белән яраткан хатыны Эльвира, уллары Алмаз, Илназ һәм Руслан, әтисе Әдгәм, кайнанасы Әлфия, кайнатасы Рамил, Шурина Радик, тормыш иптәше Иркә, балалары Ратмир котлыйлар. Ир-ат бу тормышта 3 максатка ирешергә тиеш диләр. Беренчесе өй булдыру, икенчесе агач утырту, өченчесе үзеннән соң эз калдырырлык балалар тәрбияләп үстерү. Синең, Аллага шөкер, бар максатларыңда үтәлгән кадерлебез. Берсеннән берсе матуррак, батыррак улларың, сине иксез-шиксез яратучы хатының бар. Тормышта авырлыкларда таянырлык якыннарың бар. Бүген әлеге гүзәл бәйрәмеңдә сиңа ихластан эшеңдә уңышлар телибез. Кәефең һәрчак күтәренке булсын. Алтындай холкыңның күркәм сыйфатларын югалтмыйча, шушылай бергәләшеп, балаларны үстереп, матур гомер итик. Бел, без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Син яшь әле яратканым, иң матур, гүзәл мәлең. Һәр вакытта тик әйбәтләп булса иде бу хәлең. Теләгәнеңне үтисең, балалар сине сөя. Якыннарың күрми торса, сагынулардан кия. Үзең артыңнан эзләрне калдырырлык эшлисең. Бу тормышка кунакка тик килдек диеп әйтмисең. Алдыда син һәрбер көннән ләззәт тик татып яша. Біз якыннарың булыйк гомер буе янәшә. Туган көнең белән котлап, яратуны әйтәбез. Синнән башка гомерләрнең ямен, тәмен белмәбез. Бәхетең синең ташып торсын, артсын куанышларың, тау кадерле булсын алда шатлык, сөенечләрең. Кадерле Ринат Әдгамович, матур туган көнегез көнне кояш та тик сезгә дип матур елмая. Без дә якыннарыгыз котлауларына кушылып, алда матур җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз.